Быелгы җәй, ниһаять, җылы көннәре белән сөендерә. Бу атнада исә 27-30 градус җылы дип вәгъдә итә синоптиклар. Халык эсселектән ничек саклана, нинди чаралар куллана? Райондашларыбызга әлеге сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Кызу көннәрдә ничек сакланасыз, нинди чаралар белән? Өйдә ятабыз. Шул инде. Юк инде, бик урам пенсионерлар инде кызу көнне бик чыгып йөрмибез. Өйдә. Шул. Кич белән генә чыгасыз. Кич белән өйдә турда утырабыз аннары. Купаемся в водоемах. Пьем побольше воды. В огороде в купальниках ходим. Свободно. Дома сидите? Не, на улице. Сильно жарко, вон Бугульду поет в деревне. Мэрик в бочку. Посижу, опять нормально. Полоскаемся, если дома находимся, а если на улице, тенечки, прохладительные напитки обязательно, мороженое. Это как всегда. А мы сами с Узбекистана, поэтому нам жара нравится. Здесь еще тяжело переносится это все. А там в Бухаре, откуда мы, там нет.